Миннән сиңа сәлам тапшыруы менә шулай әкренләп һәр өйдә дә таныш була башлады. Монысы шиксез шатландыра дуслар. Безне яратып караучы бар тамашачыларыбызны да сәламләүдән башлап бүгенге тапшыруны ачабыз. Беренче сәламнәребез бүген өлкәбез баш каласы Сембер шәһәренә аша. Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә гомер итүче акыллы, тыйнак, сабыр, рәхимле, күркәм хатын-кыз Фәридә Рафиковна Джаббарова бүген үзенең кабатланмас алтын юбилеен каршылый. Шул уңайдан аны ихластан тормыш иптәше Ринат Закарьевич, кызы Динара, кияве Илмас, оныклары Амира һәм Алия, улы Айдар котлыйлар. Ак кошлар парларын тапса, гомергә аларга тугрылыклы калалар диләр. Безнең арабызда ак кошлар мәхәббәте күрәсең. Яраткан хатыным, менә синең матур юбилеең, 50 яшь. Бу гомер уртасы дип уйлап аптырама. Әйе, уртасы, ләкин бу мәлдә әле иң матур гомер юллары башлана гына. Динарабызны инде башлы күзле итеп, оныклар күрү бәхетенә ирештек. Ә инде Айдарыбыз әлегә бәхеткә мәктәптә укып, үз янәшебездә эш пошарга бирмичә, күңелгә дәрт эстәп яши. Кадерлем, юбилееңдә сиңа барысы өчен рәхмәт әйтәсем килә. Сабыр булдың тормыш сынаганда, саклап калдың изге хисләрне, шуңа кабул ит теләк белән бергә чын йөрәктән чыккан теләкләрне. Гомердә дә хәтер калдырмадың, булдыралсам, мактап яраттың. Әгәр чыкса, хәлдән килмәгән эш, борчуымны сөеп тараттың. Син чын хатын, моны шиксез әйтәм, мин бәхетле синең яныңда. Синдә мәхәббәтем бәхетле бул, бу бер көнлек кунак дөньяда. Кадерләниебез, әбекәебез, әтиебезнең сүзләрен дәвам итеп, ихластан сиңа саулык исәнлек телибез. Ул рәхмәт әни назыңны кызганмыйча безгә бүләк итүеңә. Әни кочагы җылысын без татыйбыз туйганчы, бу шулай булсын идеше, үзебез картайганчы. Рәхмәт сиңа кадерлебез, төн йокламый үстердең. Безгә назың белән бергә дөрес тәрбия бирдең. Әти белән озын-озак картаймыйча яшәгез. Шәшкә сыман матур булып, яшеннәрдә яшнәгез. Кадерле Фәридә Рафиковна, тормыш иптәшегез Ринат Закарьевич, балаларыгыз Динара һәм Айдар, оныкларыгыз Амира һәм Алия юллаган теләкләрне матур җырга терәбез. Бәхетле булыгыз. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенмә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенмә. Булгана сулар
bulgana, bir tınarga bulgana. Yaratkanlar birgelene, yaratkanlar sızlana. Tыңlamak үшін сезлерін, әлләмейлер уйлама. Миңа сені бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Жылы ак карлар булып яу өшеттерме салкынада. Солқыны яңғырларыны бұл сені жанымы толы ялқыныда. Салкыны яңгырларымы бул сине жанымы тулы ялкынында. Булгана сулар булгана, bir тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңламак өчен сүзләрен, әлләмиләр уйлама. Миңа сені бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Без бәхетле дөньяда. Фәридә Рафик кызы Джаббаровага юлланган безнең почтада тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы Яңа Зимница авылыннан кайнанасы Сәгадәт Исмаиловна, кайынсеңлесе Рима Закарьевна, Ульяновск шәһәреннән балалары Гүзәл, улы Илгиз, тормыш иптәше Алсу сезгә дип иң якты теләкләрен җиткерәләр. Алтын юбилей. Бу бәйрәмне олы тантана итеп, бар адәм баласы да кабул итә. Бу шулай булырга да тиеш. Яраткан киленем, апабыз, син дә алтын чырыңа җиттең. Безнең өйгә килеп төшүеңә инде 3 дистә еллар узды. Бу вакыт эчендә син үз кызыбыз, бер туган апабыз сыман булдың. Бер кайчан тормыш авырлыгына зарланмыйча, улым Ринатны кимхур итмичә бәхетле итәргә тырыштың. Моның өчен зур рәхмәт сиңа. Алга таба да шулай бергә матур яшик. Хәлдән килгән кадәр ярдәмләшик, кайгыларны да, шатлыкларны да уртак бүлик. Алтынга күмелде дөнья, юбилей безнең өйдә. Бүген шатлан, елмай да көл, бәхет аксын һәр көйдә. 50 яшеңә җитештең, бәйрәмең котлы булсын. Күңелкәең бәхетләргә, олы шатлыкка тулсын. Авылга кунакка ешрак балакайлар кайтыгыз. Ыгы-зыгылы тормышта безгә вакыт табыгыз. Барысы өчен рәхмәтләр бәйрәмендә җиткерәм. Бүләк итеп шын күңелдән сиңа җырлар китерәм. Хөрмәтле Фәридә Рафиковна, кайнанагыз Сәгадәт Исмаиловна, кайынсеңлегез Рима Закарьевна, кызы Гүзәл, улы Илгиз тормыш иптәше Алсу белән юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз. Алдагы гомерегез үткәненнән дә күрклерәк булсын. Бәхетле булыгыз.
bitmegen Yaz kilede gider Gönleri şula yüter Uf tanıma, uf tanıma, uf tanıma Yaz kilede gider Gönleri şula yüter Uf tanıma, uf tanıma, uf tanıma Сиңа насип булган ак бәхет зур шатлык Якты күн әле бит бетмәгән Яз киләдә китәр Гомер шулай үтәр Уф таныма, уф таныма, уф таныма Yaz kilede gider Gönleri şulay yüter Of tanıma, of tanıma, of tanıma Чиратта котлау хатыбыз Ерак Саратов шәһәренә оча. Бүген 22 март көнне Хвалынск районы Возрождение бистәсендә туып үскән күркәм хатын-кыз Валерьева Венера Фаридиновна үзенең матур 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Аны бу гүзәл бәйрәме белән Саратов шәһәреннән туганнары Газинур, хатыны Аделя, балалары Илназ һәм Карина, Самара шәһәреннән Фәнисә, тормыш иптәше Радик, балалары Илсур һәм Азалия, Иске Кулатка районыннан Бахтиев авылыннан апасы Адиля Абдуллахатовна, тормыш иптәше Мегдят Мустафович, уллары Фәнис белән ихластан котлыйлар. Котлауларга күчер алдыннан башлап, горурланып синең хакта сөйләп китик. Безнең апабыз, абыебыз Фәрит Әлимҗанович белән бик матур, сыкланырлык гаилә булып яшиләр. Горурлыклары булган 2 лачындай ул, Дамир белән Тимурны үстерәләр. Апабызның хәленнән килмәгән эше дә бик аздыр. Ул уңга, тырыш, бар эшен җиренә җиткереп эшләргә тырышучы хатын. Аның асыл сыйфатларының берсе ярдәмгә ашыгу. Аның һәр чак авыр вакытта сиңа кирәкле киңәше дә, шатлыкта мактарлык сүзләре дә табыла. Якыныбыз, менә инде сиңа 45 яшь тула. Хатын-кыз өчен бу вакыт, бу чор аеруча үзенчәлекле диләр. Руслар әйтеме буенча, 45тә хатын-кыз яңадан өлгергән җимешкә әверелә диләр. Сиңа карап аңлыйбыз бу әйтемнең дөрестлеген. Чөнки син татлы җимеш сыман бик матур. 45-кә җиттең бүген, шатланып туя алмыйбыз. Ылыгайдың дип әйтеп һич шиксез куя алмыйбыз. 30дагы сыман япь-яшь, бик матур күренәсең. Ләкин акыл тәҗрибәңне син туплап өлгергәнсең. Табының кырган, кунакчыл син, елмаймыйча көн үтми. Синең сыман кешеләрне кемнәр икән үз итми. Без дә сине үз иттек бит. Шуңа җыйдык бүләкләр, чын йөрәктән ташып чыккан, олы булган теләкләр. Хөрмәтле Венера Фаридиновна, без бар якыннарыгызның теләкләренә кушылып, юбилей хөрмәтенә сезгә җыр юллыйбыз. Ул Саратов шәһәренә назлы җил булып иссен. Бәхетле булыгыз.
Алдагы сәламебез һәм котлау сүзләре Иске Кулатка бистәсенә аша. Райондашыбыз Динара Исмаиловна Тукфатуллина бүген үзенең матур гомер бәйрәмен, туган көнен каршы ала. Шул сәбәпле аны яраткан тормыш иптәше Радик Ринатович һәм улы Данил ихластан безнең тапшыру аркылы котларга булдылар. Яшьлегемдә очратып, гомерлеккә гашыйк булган ярым, сөекле хатыным Динарам. Бүген синең матур туган көнең. Яратканым, рөхсәт ит сиңа ихластан сөю хисләремне белдереп, яратам дип әйтергә. Ә ярату хисе хөрмәтләүне дә, кадерләүне дә аңлата. Мин бәхетле җир шарында сине очратуыма. Бәйрәмең хөрмәтенә сиңа бәхет һәм исәнлек телим якыным. Динара, бүген синең туган көнең, безнең гомерләрнең тик башы. Алла бирсә уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашы. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшик, сабыр итә белик кай чакта. Улыбызны икәү тәрбиялик, гаилә дигән җылы учакта. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп сайлаган. Күкләр безгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юраган. Котлы булсын Динарышкам туган көнең, сау сәламәт булып мең яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Кадерле әнием, менә күрәсеңме никадәр зур егет булып җитеште синең нәни улың. Хәзер инде бәйрәмеңдә теләк тә җиткерә аламын. Әникаем, минем теләк әти белән икәү сезне бәхетле күрү. Гел сау бул, бәхетле бул. Күзләреңнән бер кайчан да яшьләр акмасын. Йөзләрең гел елмаеп торсын. Әниемнең туган көне, бу минем олы бәйрәм. Шәшкәләрне бүләк иттем сайлап, иң матур бәйләм. Тик вакытлар үтеп киткәч, шиңәр бер көн бүгелләр. Шуңа әти белән икәү сайладык матур көйләр. Кадерле Динара Исмаиловна, истисе сүзләр дә калмады. Рәхәтләнеп, тормыш иптәшегез һәм улыгызның теләкләренә кушылабыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлегем таңында кабынган бер йолдыз, мәхәббәт илендә түгел мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Күңелем аккошы булыйкчы гөл бергә. Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Бер төгеләп җыела тормышта бит бәхет. Янда сине тою үзе дә бер рәхәт. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышым
barısı, barısı. Динара Исмаиловна Тукфатуллина әле һаман безнең тапшыруны карыйдыр дип өметләнәбез. Чөнки алдагы котлау хаты шулай ук сезгә багышлана. Бу юлы әбиегез Сания Исхаковна, әниегез Рәкибә Рәхимҗановна, әтиегез Исмаил Җаннатханович, Сызран шәһәреннән апагыз Зөлфия гаиләсе белән һәм туганнарыгыз Усмановлар, Караевлар гаиләсе язганнар алдагы хатны. Кадерлебез, тормыш юлын үз син шатлык белән, авырлыклар юлдаш булмасын. Озын юлда баскан изин калсын, вак яңгырлар аны юмасын. Кеше гомере артык озын түгел, кышлар гына озын гомерле. Авырмыша, тазалыкта яша, Ходай биргән шушы гомерне. Бәхетебезгә туган сабыебыз, оныгым, кызыбыз, сеңелебез Динара. Кабат синең матур туган көнең җитте. Син бит безнең үзеңдә яз фасылы сыман бик йомшак күңелле, тыйнак хылыклы. Әйткән һәр сүзең синең эшең белән туры килә. Гаиләң тәртипле, эшләгән эшең сокланырлык. Без горурланып яшибез балам синең белән. Алга табада улың Данилны тормыш иптәшең Радик белән үстереп, бәхетле гомер итегез. Без сезнең өчен бары шатланып кына яшиек балакайыбыз. Сәламәтлек, бәхет, шатлык булсын иде диләр күбрәк. Нидер һаман җитми кебек, гади гына тик бер сүз кирәк. Дөнья мәшәкате күнгән, ял итәсең диләр син сирәк. Онытылып торыр өчен җанга якын тик бер сүз кирәк. Гаиләң матур, дөньяң җитеш, эзләгәнең таптың димәк. Шуннан да зур бәхет булмас, сиңа тагын нәрсә кирәк? Ул сүзне әйтүче кеше, яныңдагың синең терәк. Җан тынычлыгын бир Ходай, шушы булсын безнең теләк. Хөрмәтле Динара Исмаиловна, җан тынычлыгы белән бер рәттән без сезгә бу дөньяның һәр аткан таңыннан тәм табып яшәвегезне телибез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Алтында син безгә якын
Кадерле тамашачылар, бүгенгегә бар хатларыгызны да укып чыктык. Языгыз, якыннарыгыз җылы сүзләргә лаек. Мин саубуллашам, киләсе очрашуларга кадәр.